الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Abdurazaq ibn Abdul Muhsin. Ayatul Kursi. La ilaha illallahqa 12 dalil. Әлеге китап танылган галимнәребезнең берсе Абдуразақ ibn Abdul Muhsinның хезмәтенә нигезләнеп, кайбер өстәмәләр һәм аңлатмалар кертеп төзелде. Ayatul Kursi Коръәндәге иң бөек аят. Әлеге аят үзенең кыска булуына да карамастан, динебезнең бар асылын үз эченә туплаган. Ислам диненең асылы Ла илахаиллаллах, таухид, ягъни Аллаһтан башка гыйбадат кылырга лайыклы бер зат та юк дип тану. Әгәр дә берәрсе, ни өчен Ла илахаиллаллах, нигә Аллаһтан башка гыйбадат кылырга лайыклы бер зат та юк дип сорар булса, җавапны ул Ayatul Kursi'дә табыр. Әлеге хезмәттә бихисап Коръән аятлары, дөрес хадисләр һәм бар ислам дөньясында мәшһүр булган хакыйкый галимнәребезнең сүзләре урын алган. Ла илахаиллаллах адәм баласын ике тормышта да бәхетләрдән итә торган сәбәп. Әлеге хезмәт белән танышып, сез үзегез өчен бик күп яңалыклар ачырсыз, иншааллах. Бу дөньяда тыныч, имин тормышта яшәүнең сере, барлык гамәлләребезнең дә Аллаһ субханаһу ва тааля тарафыннан кабул булуы, барча гынаһларыбызның да кичерелүе, мәңгелек булган җәннәткә керүнең сәбәбе һәм башка бик күп хәерлелекләрнең нигезе бары тик тәүхидтә генә икәнен танырсыз.